Мәктәптә сирәк күренә идем дидең. Ничек тәмамладың? Дим булды әйдәгез, нигә сез барбыр инде шул рефератны укырсыз да, аннары инде ул сезнең макулатура итеп җыелып кайдыр ятачак. Без дигәндә кем ул? Мин Мин. Кираман Катибин фәрештәләр белән чагыштырырга мөмкин, ничек алар безнең барлык гамәлләребезне язып торалар. Окей, Тимерхан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Без яңа форматта, яңа интерьерда күреп торасыз, ләкин һаман да бер үзгәрешсез кала. Без дин турында подкастларны төшерәбез һәм сезгә кызыклы шәхесләр белән бүлешеп, дин турында, дингә якын темалар турында сөйләшүбезне дәвам итәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кабаттан Аллаһтан сезгә рәхмәт, сәламәт, бәрәкәте булса иде, кадерле тамашачыларыбыз. Бездә бу канатта яшь активист һәм шул вакытта ислам җәмәгатьчелеге өчен бик күп нәрсә эшләгән шәхесебезнең берсе Тимерхан. Тимерхан, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сезне шушы студиядә күрергә бик шатбыз. Мине чакырган өчен бик зур рәхмәт сезгә. Инде Тимерханның бик шундый зур регалиясе бар. Ансын инде мин Алиягә тапшырам. Таныштырып китсәгез иде безнең тамашачыларыбызга. Мен санап үтәм, аннан соң әңгәмә барышында Аллаһ килсә тулырак синнән үзеңнән сорашабыз. Без синең турында белгәннәрдән, беренчедән, Сәләт клубының президенты булып торуыңны беләбез. Шулай ук Википедия, татар теле Википедияны оештыруда катнаштың яки менә шулар турында үзең сөйләрсең, команда белән эшләдегезме, үзеңме? Шулай ук хәзерге вакытта Тимерхан ул Рәсәй Ислам хезмәттәшлеге оешмасы проект офисының администраторы һәм шулай ук татарча, татар спич ясалма интеллекты дип аталган проектында координацияле. Менә шулар турында без тулырак сөйләшербез Аллаһ теләсә, ләкин иң беренче сорау, ничек өлгердең? Чөнки сиңа әле 21 генә яшь, син укыйсыңмы яки эшлисеңме? Күп кенә атадыгыз, мен үземә дә берсте йөземә битемә кызыллыкты. Юк, монда шуның кадәр күп әйберләр сөйләнде инде. Буларның һәрберсенә кайларда укыталар дигән сорау туды монда хәзер кешедә. Аллаһка шөкер, барысында менә шул вакытына җиткезеп, барысында башкарырга вакыт табып, көч табып, Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Һәм үзем мин эшли башладым әле. Мин хәзердә укыйм, университетта укыйм, Казан федераль университетында сәясәт белгече юнәлешенә. Һәм шулай ук параллель рәвештә кичке бүлектә Мөхәммәдия мәдрәсәсендә белем алам. КФУда ниченче курста? КФУда мин 3нче курс, Мөхәммәдиядә исә 1нче курста. Һәм үземнең киләчәк эш урынымны инде мин мәктәптә укыган чакта билгеләдем шикелле. Инде шул менә шул балалар, шул вакытта инде әле балалар иҗтимагый оешмаларында актив катнашып, анда ниндидер үзен шулай проектларны уйлап табып, конкурсларда катнашып, кайберәүләрендә җиңеп, урын алып, конференцияларда һәм башкаларында күп кенә инде шул мәктәптә мин бик сирәк күренә идем. Һәм нәкъ шул тәҗрибәне туплаганнан соң бу миңа инде университетка кергәч, 1нче курска кергәч, инде шул университетка укырга кергәч үк эшкә урнашырга ярдәм итте дип уйлыйм. Һәм инде 1нче курстан ук мин эшли башладым. Һәм бер урында гына түгел, монда да туктап булмады. Һәм хәзердә инде минем якынча шул 3-4 шөгыль эшем бар. Мәктәптә сирәк күренә идем дидең. Ничек тәмамладың? Аллаһка шөкер 5ләргә тәмамладым. Имтиханнарында яхшы бирдем. Һәм Аллаһка шөкер алар ярдәмендә һәм аның нигезендә инде университетка бюджет турына да керә алдым. Һәм анда да шулай ук теге аз күренәм дигән, ләкин шул анда да аз күренәм. Әмма төрлесе дә бар инде монда. Ул бит инде теге калган группадашларның яратмаган ният теге. Менә бу аз күренә, ләкин бөтен имтиханнарны 5кә бирүче кеше дип теге. Әмма барыбер ничектер бу әтиәнигә дә бу мәсьәләдә рәхмәтлемендер. Менә шул белем алуның, гыйлем алуның тормышта әһәмиятле урында торганын, алар бу сыйфатны миндә тәрбияләделәр һәм мәктәптә укыганда да бәлкем нәрсәләр калдырсам да,
күбрәк инде өлкәнрәк сыйныфларда университетта калдырсам да, ничек менә ниндер укудан тыш булган чыганаклардан гыйлем алу, устазлар белән өстәмә аралашу, өстәмә дәресләр алу, әмма репетиторларга мин җөрмәдем. Бары тик менә шул нидер өстәмә дәресләр, өстәмә сөйләшүләр, өстәмә очрашулар ярдәмендә һәм инде үзем төрле чыганаклардан эзли торган мәгълүмат нигезендә инде менә үземнең тәҗрибәмне, белемне туплый тордым. Менә Алия әйтеп китте Википедия турында. Хәзер инде бераз гына бата торган тема, ул Википедия бит инде шундый ирекле бер платформа дип әйтсәк инде. Идеясы каян килеп чыкты? Ул сине әле аңа кагылганча ул бар идеме инде, яки менә нигә ул татар телендә булмасын дигән фикер синең башыңда килеп, син башлап җибәрдеңме? Һәм бүгенге көндә аның нәтиҗәләре, бүгенге көндә ул эш дәвам ителәме? Ул минем башымда гына барлыкка килмәде әлеге фикер. Ул инде 2002 елда барлыкка килде, чөнки Википедия үзе инглиз телендә 2001 елда барлыкка килде, һәм инде озакламый торып инде татар телле Википедиясы да барлыкка килде. Һәм мин анда бары тик 16 елда гына кушылдым. Мин шулай инде сәләт аланнары, сәләт проектларында актив катнашып, бер очрашуда үземнең вики устазым дип әйтик, Фәрхат абый Фаткуллин белән таныштым. Ул 18 елда хәтта дөнья күләмендә ел Викимедиячысы дип игълан ителде. Википедияга нигез салучы бер әфәнде тарафыннан, Джимми Уэллс аның исеме. Һәм ул бер шундый сәләт чарасында инде гомумән яңа проект барлыкка килү турында, сәләт вики мәктәбенең ачылуы хакында хәбәр итте. Һәм бу минем өчен шундый кызыклы нидер, әле минем өчен билгесез юнәлеш итеп күренде. Һәм монда бит инде син менә бердән-бер иң күләмле онлайн татар телле энциклопедиясенең үсешенә, үзелешеңне кертә аласың, үзеңнең мәкаләләрне язып, я булган инде мәкаләләрне төзәтеп. Монда инде хәзер Википедия турында шулай без сәгатьләп инде әңгәмә кора алабыз, әмма кыскасы дигәндә Википедияның үз тәртипләре һәм кагыйдәләре бар, һәм аңа нигезләнеп инде аларга гына нигезләнеп, анда яза торган мөхәррирләр, кулланучылар ниндидер мәгълүмат белән бүлешә алалар. Мәсәлән, инде мин аны шулай мәктәптә укыганда да куллана тордым. Миңа бер юлы минем татар теле һәм әдәбият укытучысы Галимҗан Ибраһимов турында реферат язарга кушкан иде. Мин аның урынына аңа бер тәкъдим булды, әйдәгез, нигә сез барыбер инде шул рефератны укырсыз да, аннары инде ул сезнең макулатура итеп җыелып кайдыр ятачак. Әйдәгез, мин гомумән җәмгыятьтә файдалы эшлим. Аның турында Википедияга языйм. Шул вакытта Галимҗан Ибраһимов турындагы мәкалә ул бик кыска иде, анда бик чыганаклары да артык юк иде, фотолары да, ниндидер медиа файлар күрсәтелмәгән. Мин бу мәкаләне шактый итеп үстердем. Булган мәкаләне, ягъни мин аны яңадан язмадым, әмма инде аны хәзер 100% дип әйтсәк, аңа 80% куштым дип әйтик. Һәм инде хәзер вакытта ул әле күпмедер ялгышмасам 1 ел тирәсе татар Википедиясының баш битендә сайланма мәкалә итеп торды. Ягъни аның шулай караулары күп иде, кешеләр кереп Галимҗан Ибраһимов турында күбрәк мәгълүмат ала иде. Һәм хәзер дә алалар. Һәм Сәләт вики мәктәбендә мин шулай катнашып киттем, Википедияда язарга өйрәндем. Гомумән Викимедианың башка проектлары да бар, шактый Викихана, мәсәлән, Вики сүзлек, алар белән ничек эшләргә, анда нинди кагыйдәләр. Һәм әкрен генә менә шул Сәләт вики мәктәбенең төп максаты да бит инде татар телле яшьләрне татар Википедиясын һәм гомумән татар телендәге Викимедия проектларын үстерүдә катнаштыру. Һәм аларда нәкъ менә шундый язу һәм бер юлы тәнкыйди фикерләү белән язу сәләтен үстерү каралган һәм гомумән текстларны язуда һәм аларны мөхәррирләүдә ничек менә мәсәлән бу мәгълүматны күбрәк объективрак күрсәтергә, ничек анда шундый индер субъективизмны татарча әйтмешлеме алып батырга һәм гомумән кеше укыганда бу темага аның шундый нейтраль карашны булдырырга. Ягъни тискәре дә түгел,
бик уңай да түгел, әмма гомумән төп мәгълүматны бирергә. Һәм инде үзем дә аннары Совет Вики мәктәбе җитәкчесе күпмедер булдым. Бу проектта катнашу һәм анда тәҗрибә җыю нәтиҗәсендә беренче тапкыр чит илдә булдым, конференцияларга йөрдем чит илгә. Гомумән безнең дөньяда ул шундый уникаль тәҗрибә, гомумән балаларны, яшьләрне Википедиягә өйрәтү һәм алар өчен дә бу Википедиядагы булган файдалы мөмкинлекләрне ачу. Мәсәлән, шул университетта укыганда, мәктәптә укыганда. Һәм хәзердә мин инде Вики мәктәбенең җитәкчесе бер 2 елдан артык түгел проект бара, һәм Сәләт оешмасы проектлары арасында шулай ук үз юлын, үз тормышын дәвам итә. Гомумән бүгенге көндә Википедия яшиме? Бүген көндә Википедия яши, татар Википедиясы да мәкаләләре арта. Һәрберебез tt.wikipedia.org сайтына кереп, аны күзәтә ала, анда шулай ук яза ала, ягъни Википедия ул нидер ябык берләшмә түгел. Һәрбер кеше үз өлешен кертә ала, әмма иң мөһиме әлбәттә руслар әйтмешлесе своим уставом чужой монастырь не лезь, башта инде әлбәттә кагыйдәләр белән танышып, аларны кабул итеп, аларга нигезләнеп инде яза ала. Монда аңларга кирәк, гомумән Википедияның үсеп баруы һәм гомумән үзебез дә сизми калабыз, ничек автоматик рәвештә ниндидер мәгълүмат эзләгәндә Википедиягә керәбез. Әгәр дә без инде гомумән мәгълүматны татар телле форматта аны интернетта тәкъдим итәбез. Без татар теле үсешенә дә ниндидер зур йогынты ясыйбыз. Шуңа күрә татар Википедиясының үсеше татар телле һәрбер кешенең кулында. Менә минем сорау, әгәр дә һәркем урнаштыра ала икән, монда авторлык хокуклары каралганмы? Әгәр мәсәлән китаптан кемдер ала икән мәкаләне, ул анда китапның исемен, авторын күрсәтеп кенә куя аламы аны? Әйе, әлбәттә, һәрбер китерелгән мәгълүматкә чыганакмы, бу әлбәттә инде кагыйдәләргә бераз төшенсәк, һәрбер китерелгән мәгълүматкә чыганак китерелергә тиеш. Гадәттә теге чыганаксыз булган күләмле мәгълүмат ул нидер Википедияда шик астына калдырыла, һәм гомумән Википедияның идарәчеләре, шул мөхәррирләре тарафыннан шулай шикле итеп билгеләнелә. Һәм гомумән Википедияда язылган бөтен мәгълүмат ул ирекле лицензияле, ягъни кеше бу мәгълүматны ирекле рәвештә теләсә нинди материалда куллана ала, әмма дә ләкин бу Википедия сайтын, Википедиядан әлеге мәкаләдән алынды дип күрсәткәч кенә. Бар бит инде безнең ябык лицензия, копирайт, ул иң таралганы, кайчан син теге авторның рөхсәтсез бер нәрсә, бер нинди мәгълүматны ала алмыйсың. Бу исә ирекле һәм һичшиксез шул мәкаләгә кереп, син үзең чыганаклар белән таныштырып, нинди чыганак белән эшләргә телисең икәнен сайлый аласың. Дин ягыннан караганда, һәр кеше үзе кереп мәгълүмат куя ала дип әйттек. Без беләбез, мәсәлән, һәр кешенең үз язган фикере булсын, әйткән сүзе булсын, җавап кайтарабыз. Модераторлар, мәсәлән, татар телендә карап баручылары юк ди, яки өлгермиләр ди, күп яза башладылар дип әйтик Википедиягә, һәм дөрес булмаган информация китсә, менә аларны кем карап бара? Гомумән идарәчеләр тарафыннан да ботлар булдырыла. Шундай Википедияда эш итә торган ясалма интеллект технологиялары. Алар инде гадәттә, мәсәлән, кыска гына барлыкка килә торган мәкаләләрне, ягъни бер юллык, ягъни шундый мәгънәсезлек булган мәкаләләрне ничектер төзәтә баралар аңа. Аларга гадәттә бит инде Википедияның нинди инструментлары бар. Мәсәлән, шул ук калыплар. Әгәр дә без мәкалә ачабыз, аның башында ниндидер, мәсәлән, кызыл я сары төсле калыплар, алар кеше укучының игътибарын үзенә җәлеп итәләр дә һәм кеше карый, бу мәкалә белән ниндидер хәлләр тәртип түгел икән. Һәм шуңа өстәп, әлбәттә инде һәрберебез үз яктан шундый тикшерүче була ала, кеше әйтә бит инде күп зарлана, бу Википедия шундый ялган, анда дөрес булмаган мәгълүмат бар. Әмма шулай әйтеп утырганчы, кеше үзе бит инде шуны төзәтә ала. Ул Википедияда теркәлмичә дә язып, төзәтеп, ни өчен төзәтергә кирәк икәнен аңлатып, бу мәсьәләне башкара ала. Һәм моңа беркем каршы чыкмас, әгәр дә бу төзәтү дәлилләнгән һәм объективлыкны сакласа, бу мәсьәлә, бу һичшиксез, шуңа күрә бит инде ул Википедия ул иң
күләмле төзәтелә ала торган Википедия, энциклопедия. Энциклопедия нинди гадәттә була бит? Аны бер ике автор язды да, все, менә шулай ул аннары теге нәшриятеләргә дә тапшырыла. Әлбәттә, елдан-елларга алар яңадан бу энциклопедияны яңартырга мөмкиннәр, әмма кайчан алар яңартырлар? Ул кеше аннары беренче нәшр ителгән версиясын укыган кеше икенчесен ала алырмы? Бу хәзер вакытта без интернет дөньясында яшибез кебек, һәм монда инде онлайн рәвештә үзгәрә, һәм һәрбер кеше мәкаләгә кертелгән һәрбер үзгәртүне күзәтә ала. Һәрбер мәкаләнең үз тарихы бар. Бuna mesela bir ders bulur mıken yok mu Kiraman Katibin fəriştələr bilən çağıştırığa mümkün işik alar bizim barlıq əməlləri bizini yazıb duralar. Şulay hər bir məqalənin də bir nindi məqaləyə kırtılgan bir düzətməsi də işsiz qalmay. Hər bir kırtılgan düzətmə neçə bayt məlumat kırtılgan, neçə bayt məlumat alınğan, nindi xarakterdağı, kim bu özgərtüyünü kırtılgan. Bu hər bir məlumat Вики мәкалә хакында теркәлеп барыла. Меніңше бұл мүмкінде ғалымшын бары турында информация кірткен кіші әлі де қарап барадыр әлі. Көп кірткенлер екен 80% менің астығында. Википедия турында көп сөйлесіп бола, регалиялар бек көп болды, һәм анда әлі тағын бір түрлі шундай бір қызықлы жәмғият турында сөз бар айды. Ойыс деп бізден айтабыз русша, татарша, матур итеп айтты алия, шуңа күрә алия. Қабаттайты шон татаршасын. Рәсәй Ислам хезмәттәшлеге оешмасы. Ул хәзерге вакытта нәрсәләр белән шөгыльләнә һәм син конкрет нинди бурычлар башкарасың анда? Гомумән инде Рәсәй билгеле ки инде тарихтан да алсак инде ислам дөньясы белән күп хезмәттәшлек итә, үзебездә бит инде. Ничек Рәсәй һәм ислам дөньясы гомумән тик аерым ике субъект түгел, инде берләшеп шундый бер синтезда үсеп бара. Бу юнәлеш ул безнең илебезнең халыкара элемтәләр төзүнең бер юнәлеше. Һәм гомумән Татарстанда да Татарстан бу өлкәдә аеруча зур шундай бик алга китте. Аеруча инде безнең президентыбыз да Рөстәм Миңнеханов улы Миңнеханов Россия ислам дөньясы стратегик группаның стратегик караш группасы төркемнең җитәкчесе. Безнең ил Татарстаныбызда күп кенә ислам илләреннән килә торган студентлар укый, чаралар үткәрелә, анда яшь эшмәкәрләр форумы, Сәләт оешмасы эшләнеге кысаларында, яшьләр дипломатиясе академиясе кысаларында бу үстәлә һәм 2019 елда бу тәҗрибә нигезендә Яшьләр эшләре федераль агентлыгы төрле төбәкләрдә проектлар офисын ачырга тәкъдим итте. Һәм инде нәкъ менә ислам хезмәттәшлеге оешмасы, ягъни ислам дөньясы илләре белән эш итү буенча проект офисын нәкъ тә менә Казанда ачырга һәм монда үстерергә карар кылдылар. Бу инде әлбәттә Яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан зур шундый теләктәшлек барлыкка китерде. Һәм инде менә шул барлыкка килгән проект офисының мин администраторы булам. Безнең проект офисының командасы 3-4 кешеле дип әйтергә мөмкин. Әмма әлбәттә нидер күләмле зур чараларга килгәндә без зурая алабыз. Безнең барлык ресурсларны җыеп дигәндәй. Һәм әлбәттә бу эшчәнлектә минем өчен иң кызыклы мәсьәлә ул әлбәттә дипломатия. Ягъни бу ничек инглизчә дигәндә public diplomacy. Бу артык сәясәт белән дә бәйле түгел, әмма менә шундый сәясәттән тыш булган башка менә халыкара элемтәләрне төзү ысулы һәм дә әлбәттә аеруча яшьләрне Россия ОИС яшьләрен, ИХО яшьләрен Россия белән таныштыру, Россия яшьләрен ИХО илләре мәдәнияте проектлар белән таныштыру һәм гомумән алар белән бергә ниндидер халыкара элемтәләр, халыкара проектлар булдыру. Бу минемчә бик шәп мәйданчык һәм шулай итеп менә 1 елдан артык инде без эшчәнлегебезне алып барабыз һәм инде минемчә бу проект офисының төп эш күрсәткечләренең берсе ул да булса 2022 елда Казанның ислам дөньясының яшьләр башкаласы итеп танылуы. Менә хәзер күп кенә иншалла 2022 елда чаралар планлаштырыла бу компания кысаларында.
Шуңа күрә Халык планны ишеткәч ул теге аны план икәнен күрә. Менә мәсәлән, кайда ул сезне конкретно күрә алды моңарчы? Нинди проектларда мәсәлән әйе? Проект офисының эшчәнлеге. Әйе, мәсәлән, бу алар булганнар икән бит әле дип әйтеп куйсыннар өчен бит. Чөнки сүздә теге мотор бөтенләй бер дигәндә киләчәктә әле теге бит менә конкретика кирәк дигәндә һәм халык теге безнең татар халкы күрмичә ашамый. Тотып карамыйча. Бер ел эшчәнлек нәтиҗәсендә мин шул ук атаган ОИС Казан ИХО яшьләр эшмәкәрләр форумы елдан-ел ул Россиядән һәм төрле илләрдән 300-ләп катнашучы җыя, аеруча инде үзләренең яңа эшләрен башкара торган, башлап җибәрә торган эшкуарлар өчен, эшмәкәрләр өчен, анда инде алар үз проектларын тәкъдим итеп, үзләренә грант тота алалар, һәм әлбәттә аларның үз эш үсешенә кулланып шулай алар өчен бер мотивация. Мәсәлән, Сәләт йортында ай сайынлык форматта безнең лекторий, Россия ИХО лекторий уза, ягъни монда дипломатия белән һәм шул ислам дөньясы белән кызыксына торган кешеләр өчен шундый укыту чаралары, кызыклы кешеләр белән очрашулар, нидер лекциялар булырга мөмкин, нидер укыту форматында оештырыла торган уеннар. Һәм тагын менә зур проектларның ilk менә узган елны шулай безнең проектлар линиясын тәмамлаган ике зур проект ул Россия ИХО халыкара лагере. Анда безнең Рәсәйдән һәм ислам дөньясы илләреннән җыелган яшьләр үз проектларын булдырып, аларны тәкъдим иткәннәр төрле юнәлешләрдә: эшмәкәрлек, мәдәният, волонтерлык һәм тагын берничә юнәлеш. Һәм алар нигезендә без ислам илләренең унысында барлыкка китердек проект хапларын. Ягъни шул проект Россия ИХО проект хаплары, ягъни менә алар урнашалар нәкъ менә шул ислам дөньясы илләрендә һәм нәкъ алар безнең хезмәттәшләр, дуслар кебек инде. Шулай ук менә проектларны эшенә ашырганда, яшьләр өчен ниндидер мөмкинлекләрне анда стипендиялар, конкурслар турында мәгълүмат без иң беренче чиратта алар аша таратабыз һәм аларга ирештерәбез. Алар инде үз арасында шулай ук безнең менә шундый халыкара хезмәттәшлек программасына кушылсыннар өчен. Һәм шул 2021 елны тәмамлаган зур проектыбыз ул заманча мусульман мәдәнияте яшьләр фестивале. Шулай анда безнең 100 катнашучы тирәсе булган иде Россиядән һәм ислам дөньясы илләреннән. Анда инде безнең яшьләр иҗатның һәм мәдәниятның төрле юнәлешләре буенча үзләренең иҗат җимешләрен, чыгышларын һәм дә әсәрләрен тәкъдим иткәннәр. Һәм бу шундый бер матур иҗади коллаборация килеп чыккан иде. Бер юлы ислам нигезләренә максималь рәвештә туры китерү мәсьәләсе ягыннан, икенчедән менә шундый халыкара иҗади хезмәттәшлек ягыннан. Менә бит, менә мин мәсәлән бу конкурс дип кенә әйтим, минем бик кичтәге дәрәҗәсен төшереп кенә инде конкурс турында үзем шәхсән ишеткәнем булды, укыган булды тегәнен турында мәгълүматны менә аны сез оештырдыгыз менә әле дип менә хәзер инде әйтә алам рәхәтләндереп. Аннан Коръән укучылар бәйгесе турында ишеткәнем. Шулай ук сез оештырасызмы? Әйе, бу инде безнең хәзер Казан ислам дөньясының яшьләр башкаласы проектлары кысаларында һичшиксез без аны Татарстан Республикасы Диния нәзарәте белән берлектә үткәрәбез. Һәм гомумән бөтен проектларның партнерлары кебек, монда да инде безнең ислам хезмәттәшлеге яшьләр форумы да кушыла. Һәм әлеге конкурста безнең Рәсәйдән һәм ислам илләреннән яшь Коръән хафизлары катнаша алачак иншалла. Монда инде без рәсми рәвештә җибәрелгән делегатларның гаризаларын кабул итәбез. Иншалла һәм шулай инде Казанда да инде бер шундый Коръән бәйрәме узачак дип исәплибез иншалла. Амин. Амин. Шабыз. Әйдәгез татар спич турында. Так, бу булды һәр ишеш. Әйе. Татар спич әйткәнебезчә ясалма интеллект бит индеме? Ничек эшләнә ул һәм нәтиҗәдә безгә Алиса, Siri, Google кебек голосовой помощниклар көтәргә буламы, юкмы киләчәктә? Кем дип аны атаячак Тимерхан? Тимерхан. Окей, Тимерхан. Окей, Тимерхан. Окей, да түгел инде ха. Тыңла әле Тимерхан. Татарча. Ничек гомумән бу темага хәзер кире киткәнебезне без аңлатып тиз генә китәм.
тиз генә китәм. Тиз генә аңлатып китәм. Соңгы айлар дәвамында мин гомумән ясалма интеллект, ясалма фәһем дип әйтергә мөмкиндер, ясалма фәһем проектлары белән эш итәм. Һәм бу проект минемчә әлеге юнәлешемнең шундый төп өлеше. Билгеле ки инде хәзер без шундый заманда яшибез, һәрберебездә инде гаджетлар бар, ясалма интеллект күбрәк тә гомумән безнең кеше функцияларын үзенә ала. Һәм монда һичшиксез монда безнең татар телен кайгыртучылар иң беренче кайгырта торган мәсьәлә, монда ничек татар телен саклап калырга һәм ничек үстереп калырга, саклап калу гына җитми бит. Бу мәсьәләдә без инде Татарстан Республикасы хөкүмәте ярдәмендә әлеге проектны чынга ашырга әлегә әзерлибез. Без дигәндә кем ул? Мин Татарстан Республикасы гомумән минем туп-туры җитәкчем дигәндә ул Булат Җамалиев. Татарстан Республикасында ясалма интеллект технологиялары буенча вәкаләтле вәкил. Мин аның командада эшлим, һәм әлбәттә аның җитәкчелегендә Татарстан Республикасы IT министрлыгы белән берлектә без әлеге эшләрне башкарабыз. Мин генә түгел. Һичшиксез. Шулай итеп, менә күз алдыгызга китерегез, менә сез ачасыз телефонны, сез эшкә берәр нидер җиргә барырга җыенасыз һәм адресын да кертәсез карталарга, һәм ул сезгә әйтә. 15 метрдан сул якка бурыгыз. Һәм бу минемчә әлеге проект кулланышының күрсәткече берсе булачак. Гомумән кешеләргә, монда инде мәсәлән дәүләт һәм муниципаль хезмәтләргә килсәк, кешеләр белән татарча аралаша торган ясалма интеллект технологиясе булачак. Шул инде без ияләштек бит инде ишетергә, берәр нинди хезмәткә, яки министрлыкка, я берәр нинди компаниягә шалтыратабыз. Безгә иң беренче кеше түгел, безгә автоответчик җавап бирә, шул ясалма интеллект. Һәм ул инде иң беренче безгә безнең сорауга җавап бирергә тырыша. Әгәр дә аның ул җавап бирә алмый икән, инде безне оператор белән тоташтыралар. Бу да шул ук мәсьәләдә, әмма иң беренче без татарча аралаша торган ясалма интеллект белән сөйләшәчәкбез. Шулай инде Мындай безнең Яндекс белән дә кооперациялар мөмкин. Мәсәлән, хәзер Яндекста яңа функция барлыкка килде. Яндекс тәрҗемәче белән тыгыз элемтәдә без әгәр дә Яндекс аша видеоны кабызсак, без әлеге видеоны үзебез теләгән телгә тәрҗемә итеп тавышландыра алабыз. Мәсәлән, видео инглизчә бара, ә без килеп куябыз да, ул синхрон рәвештә безгә инглиз теле урынына татар телендә барачак. Шундый мәсьәләдә, ягъни татар телле контент. Татарча аралаша торган безнең мобиль ярдәмчеләр. Шул ук Алиса, анда белмим, Siri урынына безнең Лилия киләчәк. Гадәттә, безнең хәзер төп бренд бара, ул Лилия чат-боты. Мәсәлән, шул безнең 122 коронавирустан саклау буенча кайнар линияда ул безнең эшли. Ал безнең Лилия әлегә русча гына сөйләшә. Әмма иншалла, минемчә, якын бу елда бу проектны без төгәлләргә тырышабыз. Союк бик зур рәхмәт Хозур нәшрияты йортына да әлеге эштә безгә ярдәм иткән өчен, чөнки татарча сөйләшүче ясалма интеллектны булдыру ул бик авыр. Монда инде бик шундый зур күләмнәрдә булган татар телле аудио, видео контент кирәк. Һәм инде иң мөһиме әле кем тавышы белән һәм нинди тавыш белән сөйләшәчәк икән безнең Лилия, я бәлкем аның исеме дә үзгәрер иншалла. Без инде, минемчә, быел я киләсе ел ахырында, киләсе ел башында иншалла ишетербез. Нишләп нәкъ менә Лилия әллә Лалә чәчәгенә ошагангамы дип уйлап утырам. Лалә чәчәгенә дә ошаганнан гомумән татарлар арасында да әлеге исем таралу сәбәпле. Гомумән теге шул Лилия исем бирү идеясы, ул минем җитәкчем Булат әлеге автор. Шуңа күрә, минемчә, ул бу сорауга яхшырак җавап бирер иде.
Бу проектлар әле теге 3 кенә проект дигәндән 3 кенә түгел, булар һәрберсе аерым бер тапшыру ясадык проектлар, аерым сөйләрлек, мәсәлән, шул Википедия булса нимә, аның киләчәген бәлки шул теге татар телле вузларда, техник вузлар булсын, гуманитар вузлар булсын, студентлар рәхәтләндереп үзләренең сөйләмешле рефератларын, курсовойларын акырынлап менә мәсәлән өлешләп куеп, Википедияны бик югары дәрәҗәгә күтәреп була. Татар Википедия дип әйтәсе килә инде. Шул татарча спич булсын, тагын нәрсә. Киләчәктән инде планнар, гомумән. Мәсәлән, тагын нәрсә бар әле. Карталарны ачып бераз гына. Киләчәккә нинди планнар, менә турысын әйткәндә, планнар менә үзем ошый торган һәм үзем ярата торган эш белән шөгыльләнү. Чөнки минемчә инде 21-нче гасырда ул чынлап та реаль түгел. Менә кемгә син укыдың, нәкъ шул юнәлеш буенча син барырга тиешсең. Дөнья үзгәрә, аеруча безнең дә Аллага шөкер безнең илебездә әлеге мөмкинлекләр бар. Югары белем һичшиксез ул кирәк. Ул кирәк гомумән безнең белемнәрне үстерер өчен, бездә ниндидер аеруча карашларны үстерер өчен, сыйфатларны камилләштерер өчен һәм гомумән тормыш тәҗрибәсен җыяр өчен. Без 4 ел укып та бу минеке түгел дигән сүздә бит инде ул тәҗрибә җыю нәтиҗәсе. Һәм бу мәсьәләдә инде әлбәттә максималь рәвештә инде үземнең шул мөселман яшәү рәвешен алып барып, әлегә менә шул бөтен эш уку мәсьәләләрен туры китерү, гаилә кору, өйләнү. Насыйп булсын. Иншалла. Теге 1 яшым булса да, теге мәйтәм һичшиксез бу мәсьәлә буенча сузырга ярамый, чөнки турысын әйткәндә мин инде бик теге шундый гаилә турында хыяллана торган кеше. Бәлкем теге бик күп эшләсәм дә, башымда гел менә 24 сәгатьтә Пәйгамбәр төп сөннәте шундый теге никахлашу дигән бер сөннәт. Шул сөннәте белән яшим. Һәм гомумән идә укуларны тәмамлап, күбрәк минемчә бик менә бу проектларны алга үтәргә мәлен яңаларны ачасыз килә. Алга үтәргә дөнья үзгәрә. Менә мәсәлән мин дә 2 ел элек белмәгән идем гомумән ясалма интеллект проектлары белән шөгыльләнү һәм эшләү башлавыма. Ышанмас идем, әйтәм. Нинди бу мин гомумән бит инде ничектер программалаштыру, IT технологиялары белән бәйле түгел. Ну, Википедия, интернет һәм бераз башка юнәлеш бит. Һәм ул да минем өчен яңа тәҗрибә, яңа белемнәр. Чөнки барыбер хәзер вакытта гомумән шул ясалма интеллект үсеше юлы белән барабыз инде без. Һәм гомумән безнең тормыш җиңеләя һәм күбрәк инде безнең тормыш җиңеләя барганда ясалма интеллектның теге функцияләре арта бара. Һәм ничек менә монда чамасын табырга, кая артыгын да булмасын өчен, кимчелеге дә булмасын өчен бу теге бик кызыклы юнәлеш һәм монда күп кенә уйланырга мөмкин һәм тагын сөйләшергә. Һәм инде әлбәттә дөньяны өйрәнергә мин гомумән теге сәяхәт итәргә бик яратам. Күбрәк илләрне гизеп, танышып, иншалла шулай хаҗларга барып килеп, шулай инде көнгә тормышымны дәвам итәргә планлаштырам. Шулай булсын, бер караганда урталыкны саклашына да бик кирәк, чөнки теге ничектер теге диплом арасында булган докторияда бер генә барасы килми бит, нимә теге ахырдан теге тукта мен моны нәрсә эшләргә белмим, тукта. Окей, Тимерхан, теге гриппны ничегрәгәндә тегеме идде була дип. Коронавирус нәрсә иде ул? 2022 елда. Ничек кенә булмасын, Аллаһ Тәгалә алдагы көннәрдә шуннан да хәерле, менә шуннан да чын мәгънәсендә кирәкле, хәерле һәм менә теге халыкны тормышын җиңеләйтә торган булсын инде ул менә аннан ничектер гыйлем аларга да ничектер менә Аллаһ Тәгалә ризалыгына якын була торган ниләр булсын, чөнки ничек кенә булмасын теге кемдер әйтә инде мәсәлән, яңа технологиялар ул зыянмы, теге нимә? Файдамы да? Зыянның файдасы. Зыян файдамы дигәндә. Ну, бер кемдер әйтә зыян, кемдер әйтә файда, кемдер әйтә урталыкны сайлагыз, димме? Теге аны ничек кулланасың? Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә сезнең уйлап чыгарган проектларны халыкка теге яхшы якка гына кулланырга, менә теге насыйп әйләсен инде иншалла. Иншалла. Һәм бүгенгә иншалла соңгы соравыбыз булыр.
үз реализацияләнергә, ягъни самореализация дибез инде, үзләрен шул реализацияләргә теләгән яшьләргә берничә бәлки киңәшең яки берме, икеме, синең месседж шундый, нинди? Месседж так, окей, Тимурхан. Тәрҗемән. Бу мәсьәләдә минемчә ниндидер конкрет киңәшләр бирсәм, так менә бусына барыгыз, моннан өйрәнегез, так монда укырга керегез дип. Без булмаса үзеңнең тормыш тәҗрибәң чыгып, ниндидер менә ничек әйтәләр, инсайт. Инсайтлар. Беренчедән, үзебез өчен тотрыклы бер шундый нигез табырга кирәк. Менә нигез нәрсәдән син башлап гомумән менә эшли башлыйсың, укый башлыйсың. Күбебез өчен минемчә әлбәттә ул безнең ислам динебез булырга тиеш. Гомумән динебезнең дә инде менә шул тормышыбызда төрле юнәлешләрдә үсергәнди, шул гыйлем алу буенча да, үзеңнең шәхес буларак үстерүдә дә, һәм менә аны нәрсә әйтеп нигезне сайлыйбыз. Гадәти мисал инде йортны төзегәндә нинди безнең нигез була, шундый инде ул йортта була. Әгәр дә нигезне без тотрыклы итеп, безнең нигезебез тотрыклы икән, конкрет ниндидер анда теге шикле түгел, анда теге шикле принципка нигезләнмәгән икән, димәк безнең йортыбызда төзек булачак иншалла. Һәм гомумән инде әлбәттә дөньяны танырга һәм нидер үзебезгә яңа мөмкинлекләрне эзләргә кирәк. Бу теге горизонталь яктан түгел генә, инде теге дөньяны белергә, телләрне, кешеләрне белергә, буларны инде әлбәттә. Бу яктан минемчә теге вертикаль яктан да инде үзеңне менә шул үзеңнең рухи яктан һәм тән ягыннан да үстерү. Һәм монда инде мәдрәсә, монда инде теге мәдрәсә дәресләре инде икән төшерә башлана, так әхлак дәресе, анда рухи яктан фәнни тән ягыннан үстерү. Һәм әлбәттә инде менә шуларны бөтенсен теге үзебезнең ориентир итеп, үзебез өчен приоритет итеп тотып яшәргә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәттә булып, һәм дә иң мөһиме менә үзебезгә ошый торган һәм үзебез ярата торган эшне эшләп, урында булып һәм кешеләр белән аралашып. Һич бер дә үзе яратмаган мөхиттә булып, кеше минемчә ниндидер зур күрсәткечләргә җиткезә алмас, чөнки аның эчендә һәрвакыт менә бу киеренкелек, менә бу тирә якка булган каршылык булачак. Һәм иң мөһиме, моны әлбәттә аңлап, һәм шул ук вакытта төрле теге укыганда, өйрәнгәндә сабырлыкны күрсәтеп, монда инде шундый бер яктан бер дә киңәш булды, бер яктан теге төрле кичкенә киңәшләргә таркарга мөмкин бер сүзләр булды. Месседжем шундыйрак булыр. Чиккенә булсын, татар халкы әйтмешли, егет кешегә 70 төрле һөнәр аз. Бер төрле һөнәрне бер этаж дип әйтсәк, мөһим түгел ничә синең этаж, иң мөһиме нигезең наклы булсын. Менә киңәш шул, нигездән башларга кирәк. Ничек кенә булсын. Инде горизонталь яктан китегез бөтен якларга, теге таралыгыз анда, чөнки нигезен икән, син инде үлчи беләсең. Монсы ярый, монсы ярамый. Һәм инде минемчә бу чиракта алхамдулилла теге шундый төпле киңәш ул менә нигез турында булды. Минемчә безнең бүгенге чыгарылыш ул шундый бер яктан караганда кыска блокларга бүлеп була аны. Мәсәлән, темаларга дип әйтик инде. Шул вакытта ул шундый теге эчтәлекле, чөнки мәсәлән, әгәр дә әле безнең тамашачыларыбыз бүген генә шушы менә программадан гына шул татар спич турында ишеткән булсалар, аннан соң гомумән теге татарча Википедия барлыгын белсәләр, анда тагын нәрсә, гомумән менә шундый әйберләрне күреп, инде эчтәлекле тапшыру булды дип уйлыйм ул яктан. Һәм инде әлбәттә һәрберсе турында аерым да сөйләшеп була. Мәсәлән, тамашачыларыбыз бу тапшыру инде эфирга чыкканнан соң, анда YouTube'ка таралганнан соң, тагын кая соцсетьләргә
Комментарийларыгызны языгыз. Лайклар куегыз. Лайклар турында мин әйтә алмыйм, ләкин комментарийлар миңа кирәк. Теге кирелемтә дип әйтәбез инде, обратная связь, конкрет фикерләр. Конкрет фикерләр анда Тимерхан тагын чакырыгыз. Безгә кирәк татарча спич. Безнең авылда бар шундый гадәтләр, әйдәгез салларында кертеп җибәрәбез татар спичка. Википедия кертәбез. Ничек алмасын теге безнең авылга кисемләндә теге өйрәтәм обмен опытым менә сиңа икенче проект турында ниләр. Ничек кенә булмасын, уңышлар. Зур рәхмәт безгә килгән өчен. Зур рәхмәт шунда. Без искә төшерәбез. Без шушындый яңа форматта, ләкин һаман да нигезебез шул ук. Монда килгән өчен ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Киләсе очрашуга кадәр. Рәхмәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.